Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә Ар-Рум сүрәсе 54 аятында шундый сүзләр әйтә. Аллаһу аллази халакакум мин да'фин. Аллаһ субхану ва тааля сезне зәгыйфьлектән яралтты. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan. Шул зәгыйфьлек хәлдән соң Аллаһ Тәгалә сезгә көч-куәт бирде. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Аннан соң ди, көч-куәттән соң Аллаһ Тәгалә сезгә бирде зәгыйфьлек һәм ак чәч. Ягъни менә шул аятта Аллаһ субхану ва тәгалә безнең өч төрле чор күрсәтте. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хадисендә әйтә, ул хадис хасан, Сахих Тирмизда килә, кайбер галимнәр сүзе буенча ул хасан, яхшы хадис атала. Амару умматин ма байна ситтин иля сабрин. Минем минем уммәтемнең гомерлеге ди, тормышы, озынлыгы 60-тан 70-кә хәтлек. Шуңа күрә 60 ел алыйк. Менә шул 60 елны алсак, өч чоры бар аның. Бергә 15-кә, 15-тан 45-кә, 45-тан 50-гә, 60-ка хәтлек. Мисал итеп алабыз, плюс-минус анда 1, 2, 3 ел туда-сюда роль уйнамый безнең өчен. Ә менә хәзер кызык итеп, әйдәгез, менә көч куәт булган вакытны алыйк әле үзебез өчен, раслар өчен. Нәрсәгә бездә вакыт китә? Монда 30 ел, 15-тән 45 елга хәтлек бездә 30 ел. 8 сәгать йокласак көненә, бу 10 ел була. 8 сәгать эштә булсак, тагын 10 ел. 4 тапкыр көнгә 30 минут ашасак, 2 сәгать була бит инде, әйме шулай? Ул 2,5 ел була. Моннан соң гаилә белән 1-2 сәгать булсак, тегендә барсан, монда барсан, тегендә барсан, тагын 2,5 ел. Һәм юлда да 2 сәгать юлга булса, эшкә барды, эштән кайттың, 1 сәгатьләп 2 сәгать булса, тагын 2,5 ел. 27 27 ел ярым безнең юкка чыга. Кала бездә 2,5 ел. Гыйбадәт өчен, Аллаһка итагать өчен. Әлбәттә, беләбез, бөтен гамәлебезне гыйбадәткә э, әйләндерә алабыз. Әгәр дә ниятләребез дөрес булса, һәм әгәр дә юлларыбыз дөрес булса. Ләкин гомумән карасак, махсус намаз укырга, Коръән укырга, башка гыйбадәтләр, белем алырга, анарга безгә 2,5 ел кала. Вакыт уза да китә. Шуңа күрә, кардәшләрем, вакытны бәясен белергә кирәк. Әгәр дә бер сәгать китте икән, ул кыямәт көнгә хәтле кире кайтмый. Әгәр дә бер көн узды икән, ул бер көн кире кайтмый. Атна узды икән, ул атна да кире кайтмый кыямәт көнгә хәтле. Бер ай узды икән, ул ай да кире кайтмый, инде китте инде ул. Бер ел узды икән, ул ел кире кайтмый. Кыямәт көнгә хәтле. Все, китте ул. Кире кайтмый. Бер ничек тә кайтарып булмый ул вакытны. Шуңа күрә вакыт ул безнең байлык. Байлык һәм фурсат Аллаһка итаат итеп, белем алып, гыйбадәт кылыр өчен. Һәм монда ике нәрсә ачыла безнең өчен. Беренче, әтиләр, әниләр балаларга карата. Һәм балалар үзләре 15 яшьтән, 12 яшьтән 45 яшькә хәтлек булсын ди. Һәм дә кызык нәрсә килеп чыга. Әгәр дә әни әтиләрне карасак, балалар белән муамәләдә без балаларыбызны онытабыз. Без күп очракларда аларга әйтәбез, нәрсә эшләргә, ничек эшләргә. Императив хәлдә. Ә сөйләшү бездә юк. Без балалар белән сөйләшмибез. Утырып хәлләр белеп, бәлки аның проблемасы бардыр. Алар ул проблема бәлки безгә күренер кечкенә әйтер, проблема юк шикелле. Әй, сиңа проблема юк дип әйтергә мөмкин. Ләкин бала өчен проблема бит ул. Син аны шиш. Үзебез ара сөйләшкәндә кечкенә бала килә дә, әтием менә болай әйтә, әй, бар әле, Миша, әйтмә, монда безнең зур проблема, шуны шишеп утырабыз дип, Алай да әйтү дөрес түгел. Чөнки ул бала килде, аның өчен ул проблема чишәргә кирәк. Син анарга иптәш булырга тиешсең. Шуңа күрә без әни әтиле буларак нәрсә эшләргә тиешбез? Беренче, балалар белән сөйләшергә кирәк. Икенче, бер нәрсә балалар кылды икән, начар булсын ул, яхшы әйбер булсын, дога кылырга. Мин аны тына сөйләгән идем, ләкин без аны тына онытабыз. Менә балаң сиңа су алып килде икән, су эчәргә. Су эч тә һәм дога кыл, я Раббым, менә бу баланың изгелеген кабул ит һәм балама бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхет бир. Менә шундый догада дога кылырга тиешбез без, кардәшләрем. Гадәткә кертергә. Чөнки ул изгелек кылдык, кылды ул бала. Изгелек белән дога кылу, дога кылуның кабул булуына дәрәҗәсе үсә. Ул көчәя, Аллаһ ярдәме. Чөнки әгәр дә без изгелекне искә алып дога кылсак, ихтималы кабул булуына зурая. Шуңа күрә моны тотмаска тиешбез. Бала берәр явызлык кылды икән. Монда да, кардәшләрем, без ачу өстеннән менеп, ачуга бирелмичә, аның өчен яхшы догалар кылырга тиешбез. Я Раббым, Баламны һидаят кыл. Балам ул хата икәнен аңлап, туры юлга басып, матур тормыш уздырсын бу дөньяда да, ахирәткә дә. Ә бездә күп чакларда әни булсынмы, әти булсынмы, берәр бала явызлык кыла икән, ягъни начар дога кылалар. Менә син бәхетсез булмыйсың, бәхетле булмыйсың син. Бу бит дога булырга мөмкин. Син үзең әти буларак балага әйтәсең, син бәхетле булмыйсың дип әйтәсең. Ә ул дога булып китсә. Шуңа күрә монда бик зур игътибар бирергә кирәк. Нинди генә очрак булмасын, балаларыбызга яхшы дога кылырга кирәк. Сөйләшергә кирәк. Алар кечкенә нәрсә түгел икәнен аңлатырга кирәк. Чөнки һәрбер мусульман кеше, бала булсынмы, олы кеше булсынмы, ул безнең тормышыбызда бик зур урын алып тора. Ни өчен? Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә, Кунту умматан ухриҗат линнаси та'муруна бил ма'руф ва танхауна анил мункар. Сез ди, иң яхшы өммәт булдыгыз ди. Изгелеккә чакырып, гөнаһтан гөнаһны тыеп яшәдегез ди. Ягъни менә бу ике сыйфат, изгелеккә чакыру һәм гөнаһтан тайпылдыру, гөнаһны кылырга бирмәү, менә бу ике сыйфат безнең өммәтебезнең иң яхшы өммәт дип Аллаһ Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа балаларыбызны аңлатырга кирәк. Син балам, кечкенә булсаң да үсәсең, олыгаясың, син бу дөньяда зур урын алып торасың. Әгәр дә Аллаһка итагать итеп яшәсәң, Аллаһ кушканча яшәсәң, бәхетле бу дөньяда да буласың, киләчәктә дә һәм җәмгыятебезгә дә зур файда китерәсең дигән нәрсәне без аңлатырга тиешбез. Ә бездә элек шулай иде. Ә, әйдә, бәрәңге бар ич, әнә, бәрәңге бар ич. Бәрәңге ашыйбыз, бәрәңге җәябез, бәрәңге җыябыз, шул бәрәңге белән яшибез инде. Ә башка милләтләр, кайбер чаклар, балаларын утыртып китап бирәләр укырга. Һәм бүгенге көндә без бәрәңге белән алар тегендә. Менә шундый кызык нәрсә. Һәрбер бала, һәрбер мусульман кеше, хатын-кыз булсынмы, ир кеше булсынмы, ул зур урын алып тора. Карагыз, имам Малик, имам Шафигый, Абу Ханифа, башка, алар бит шулай кечкенә иделәр бит инде алар баштан. Алар бит сразу зур зураеп тумадылар бит, бала иделәр бит алар. Ләкин әниләре белем биреп, тырышып, нитеп, аңлатып, алар нинди галимнәр булды. Менә шулай без балаларыбызга да аңлатырга тиешбез. Үзебезне юкка чыгарырга кирәк түгел. Үзебезгә дә үз өстебездән эшләргә кирәк. Белем алып, алга барып, чөнки үзебездә дә әле бу дөньяда яшибез, димәк әле фурсат бар җәннәткә керергә, фурсат изгелек кылырга бар бездә. Балаларыбызга карата бу икенче нәрсә. Яшьләребезгә яшь икән син, белем ал. Чөнки әгәр дә син иң беренче дини белем алсан, үзеңә җәннәткә юлыңны җиңеләйтәсең. Үзебезгә, яшьләргә, сезгә әйтәсем килә, юллар эзләмәгез. Менә болай дип уйлыйм, тегеләй дип уйлыйм. Менә ничек Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи күрсәткән, шулай яшәргә кирәк. Бу иң оптималь рәвеш бәхетле булыр өчен. Бу дөньяда да, ахирәттә дә. Сахабалар, алар мисал безнең өчен. Чөнки күп очракларда кеше уйлап җири, үзенә гөнаһ рөхсәт итер өчен төрле юллар эзләп җири. Менә мин уйлыйм, болай дөрес була, тегеләй дөрес була. Хәтта төрле-төрле мәкальләр килеп чыга. Оятсызлык икенче бәхет. Наглость второй счастье дип әйтәләр, шулай бит? Әйе, бәлки, бәлки ул бәхеттер икенче, ләкин ул беренче беркайчан булмый. Чөнки беренче бәхет ул иман. Бу бер яктан. Ә икенче яктан, әгәр дә ятсызлыкка карасак, кардәшләрем, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху бер хадисендә әйтә, әгәр дә берәр кеше оятсыз булып, теге ояла торган кешедән аның хакын алса, ә бит теге ояла торган кеше берсе әйтми бит, ояла бит ул. Белегез ди, ул җәһәннәмгә керә ди. Ул нәрсә? Икенче яктан, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху Муазга нәрсә әйтә, сәфәргә киткәндә, гаделсезлек кылырга кешегә курк ди. Шундый мәгънәдә килә хадис. Ни өчен? Чөнки аның арасында, аның дога арасында һәм Алла арасында берни пәрдә юк. Дога кабул була. Кайбер галимнәр әйтәләр, куркабыз ди. Бәлки ди шулай килеп чыгыр. Әгәр дә иманлы кеше, мусульман кеше, мусульман булмаган кеше гаделсезлек кылса, теге мусульман булмаган кешенең догасы кабул булырга мөмкин мусульманга каршы. Шундый дәрәҗәдә гаделлек дигән нәрсә Аллаһ Тәгалә бик зур игътибар бирә. Шуңа күрә гаделлек булырга тиеш. Эшеңдәме, башка җирдәме, Аллаһ сакласын, кешенең догасы кабул булырга мөмкин. Шуңа күрә, кардәшләрем, тормыш уза да китә бер секунд. Хәзер борылып карагыз, инде кемгәдер әле генә 18 иде безгә, инде 40, 45 балаларыбыз бар, оныкларыбыз, кемдәдер онык бар инде, шулай бит. Балалар, хатын-кызлар да шулай, кардәшләрем. Тормыш уза да китә. Кыямәт көнне кубарып чыкканнан соң бу тормышта көндезге бер сәгатьтән әзрәк яшәгән шикелле сизелер. Узды да китте. Ә җавап тотарга кирәк булыр. Бит асылда бөтен нәрсәне балалар белән сөйләшү, аларга һидаят, Аллаһ Тәгалә дога, үзебез өстендә эшләү, бу ни өчен без эшлибез? Аллаһ субхана ва тәгалә итагатьне белдерер өчен. Я Раббым, син миңа куштың, мин үтәдем. Аллаһ субхана безне яратсын өчен. Чөнки Аллаһ әгәр дә яратса, җәннәткә керәбез. Җәннәткә керер өчен. Менә безнең максатларыбыз. Һәм бу хакыйкый дөрес максатлар, кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә ул максатларны тормышка ашырып яшәргә насыйп итәсә иде. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә кардәш имансыз булган кешеләргә шелтәләп әйтер. Сез вакытны ничек уздырдыгыз дип. Һәм алар әйтерләр, җәһәннәмдә булганда, Раббана ахриҗна нә'мәл салихан. Без ди, я Раббым, безне җәһәннәмнән чыгар дип әйтерләр алар. Без ди изгелек кылырбыз. Элек кылган гөнаһлар түгел, аларны кылмабыз ди. Без изгелек кылырбыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер: "Әвәләү юаммиркум ма ятазаккару фихи ман тазаккар". Сезгә ди изге хакка килергә, изгелек кылыр өчен җитәрлек гомер бирелмәгән идемени сезгә? Фазуку фама лиззалимина мин насир ди. Аллаһ Тәгалә. Азапта булыгыз ди. Азапның тәмен сигез сизегез ди. Чөнки хакыйкатьтә ди бернинди залимнәргә, гаделсез булган кешеләргә, гөнаһ кылган кешеләргә бернинди дә ярдәм булмаячак. Фатир сүрәсе кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә вакытның бәясен белеп, Аллаһка итагать итеп яшәргә насыйп әйләсә иде. Субханакаллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.